Без 1000 ел ислам динендә булган тарихлы халык дип горурланган булабыз. Кая соң безнең исламыбыз? Кая иманыбыз? Намазларыбыз, уразаларыбыз кая? Аллаһ Тәгалә чыгарырга кушкан закатларыбыз, гомра хаҗларыбыз кая? Хатын-кызның уялчанлыгы, гыйффәтлеге, иратларын горурлыгы һәм көнчелеге кая киткән? Һәм субханалла, менә шушы шишене беткән, бизәне беткән, сылашып торган, мини-юбка дигән 50-60 яшьлек әбиләрең әле матур итеп, нәкъ безнең әбекәй бабакайларыбыз итеп, әбекәйләребез киенгәнчә киенсә, безнең әби бабайларыбыз булай киенмәгән. Безнең нәрсәкәләребез булай киенмәгән дип йөри торган балалар, субхана. Соң, әгъүзу билlah, син үзең кем кебек киенгәнсең соң? Әйдә, күрсәт. Әгәр әбекәй бабакай кебек киенмәгән, әйдә, менә үрнәк күрсәт әле. Апа җаным, әйдә әле үрнәк күрсәт. Үрнәк күрмиләр бит. Үрнәк күрмиләр. Менә сез үрнәк күрсәтсәгез, менә сезгә карап бәлки киенерләр иде. Әйдә әле. Әбиләр кебек киенеп күрсәт әле. Ничек киенде микән безнең әбиләр? Субханалла. Кешене нитә беләләр, үзләренә карап та карый да белмиләр, субханалла. Ләкин кешене шәйнәргә, ой, номер 1 инде, субханалла. Безнең әбиләребез булай киенмәгән. Безнең әбиләребез, менә безнең әбибез менә шулай киенгән, субханалла. Менә синең кебек киенгән шул. Менә безнең әбиләребез. Әгъүзу билlah. Мөхтәрәм җәмәгать яфтырайта. Әгәр дә без кире Аллаһның хак диненә кайтмасак, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарынан тыелып яши башламасак, милләтебезнең хәләте аяныч булачак. Һәм ул тарих битләрендә кайчандыр борынгы заманда яшәгән бер халык булып калачак. Аллаһ сакланып барыбызны да динсезлектән, төрле бозыклыктан, азгынлыктан, фәхшәлектән, юс булудан. Амин. Һәм шуннан да шулай, мөхтәрәм җәмәгать. Менә карагыз. Бер генә мисалдан. Менә исламнан баш тартты татар халкы дип әйтик инде. Исламнан баш тартты. Һәм бер генә нәрсәдә күрәбез. Инде бу халык инде һәр деградация битеп бара. Нәрсәдә? Теле битеп бара татар халкының. 40 һәм плюс. Менә шушы буын гына хәзер субхана татар телен аңлый. Татар китапларын укый ала. Татарча дәресләрен тыңлый ала. Безнең балалар все, бетте, алар урыс, субханалла. Безнең оныклар алар урыс. Бетте татар халкы. Бетте татар ни өчен? Аллаһ Тәгаләдән ерагайдыгыз. Аллаһ Тәгалә исламны кирәк дип тапмадыгыз. Все. Һәм Аллаһ Тәгалә төрле сәбәпләр чыгарып, менә диде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләгән булса, мәктәпләрдә безнең татар телен калдырмас иде әле. Калдыр иде, гөрләп татар шәрәхәтләрен курыйдык менә безнең хәзердә. Без беләбез бит һәр нәрсә бит Аллаһ Тәгаләнең теләге белән. Аллаһ Тәгалә бул димәсә бер нәрсә булмый. Ә ни өчен Аллаһ Тәгалә менә шушы нәрсәне булдырды микән соң алайса? Ни өчен Иван Грозный Казан ханлыгын тармар итте? Чөнки ширккә баттылар, субханалла. Суфизм булды, мавзолейлар булды. Үлгәннәрдән сорадылар, каберләргә табындылар, субханалла. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең халыкка менә шундый җәза бирде, субханалла. Душман килеп безнең исламыбызны һәр 500 инде, 500 ел менә шуның нәтиҗәсен күрәбез. Ни өчен? Пәйгамбәрбез һәм сахабалар чорында булган исламны калдырган өчен. Һәм менә бүгенге көндә дә без шуны күрәбез, субханалла. Исламнан ерагайдык. Үзен татар дип йөри, мөселман дип йөри, исламнан ерагайды. Баласы христианга кияүгә чыкты, христианны хатынын итеп алды. Үзенең исеме, мәсәлән, Мөхәммәд малайының кызы Наташа, оныклары Иван белән София, уеннарында тәре бетте. Һәм булар бит буа бурлык, субханалла. Менә бу уйланырга сәбәп, бәлки бу Аллаһ Тәгаләнең менә шушы газабыдыр татар халкына. Аллаһны кирәк дип санамадылар, ислам динен кирәк дип санамадылар. Әлбәттә, бу 100% шулай дип әйтмим, мөхтәрәм җәмәгать, ләкин уйланырга бу зур нәрсә. Уйланырга зур нәрсә. Уйланырга зур нәрсә. Менә шу милләтчеләргә дә татар халкы дип, әйе, субханалла. Сөйләшмә. Әйе, күңел сыкрый, субханалла. Кызганыч. Ләкин татар халкы дип йөрүдән Аллаһ Тәгалә кайт. Аллаһтан сора, Аллаһ Тәгалә, халкыбызны сакла. Безнең халкыбызны исламда куәтле, көчле ит дип.
хакыйкый исламда ди. Амин.